Гарәпләр арасында ике олы кабилә бар иде дип хәбәр ителә. Берсе Бәни Хузага, берсе Бәни Тахама диләр иде. Бу ике кабилә бер-берсенә якын иде. Бу ике кабиләнең бер путлары бар иде. Гәүдәсе кызыл алтыннан, күзләре кызыл якуттан, тешләре инҗедән. Буе 14 аршын иде. Эше куыш иде. Эшенә жуфар ва гәнбәр тутырганнар иде. Һәр ел башында ул путны гыззәтләп йөртерләр иде. Аңа сәҗдә кылырлар иде, әйтерләр иде. Я безнең Тәңребез, бу елны безләргә мөбарәк кыл диләр иде. Ул путның эшенә шайтан кирип, аларга җавап бирер иде. Кылдым диде. Сөенешеп китәрләр иде. Янә ел башы булмыйча торып, ул путны чыгармаслар иде. Бер көнне сүздән сүз чыгып, бу ике кабиле арасында низак барлыкка килде. Бу ике кабиле, безнең кабилебез артык, биклек безгә тияр дип ызгыштылар. Низаклары бик зурга китте. Ел тәмам булгач, мәгълүм булыр, биеклек кайсыбызга тияр дип әйттеләр. Яна яз башы булды. Гадәтләренчә путны чыгардылар. Сәҗдә иттеләр, корбан китерделәр. Ике тарафтан 8000 кеше корал белән сугышка хәзерләнделәр. Ул путтан Жуфар исе Бәни Хузага кабиләсе тарафына җәйелде. Алар: "Безнең биеклегебез мәгълүм булды. Тәңребез безләргә илтифат кылды" диделәр. Тәхәмма кабиләсе әйтте: "Сез ялган сөйлисез". Шулай итеп, 4000 кеше ике тарафка аерылды. Сугыш кылдылар. 12 кабиләнең бер улысы бар иде. Габдуллах диләр. Атына менде һәм бу ике кабилә арасына керде. "Әй Хузәгә кауме, сезнең биеклегегез мәгълүм булды. Кабул иттек. Биеклекне сезгә багышладык. Инде тату булыйк. Шайтанны басыгыз, арабызда да дошманлык булмасын" диде. Шул рәвешле ике кабилә бер-берсенә кушылдылар. Ул көн кич булды. Төннең байтак узган иде. Аллаһ Тәгалә Рафил атлы бер фәрештәгә әмер кылды. Өченче күктән кычкырып: "Әй Бәни Хузәгә һәм Тәхәмма кавымнары, белегез, ишетегез. Ни алар артыктыр, ни сез артыксыз. Мәккә шәһәрендә барча пәйгамбәрләрнең падишаһы булган Мөхәммәд бардыр. Ул икегездән дә артыктыр. Аллаһ Тәгалә дөньяны аның өчен яратты" дип әйтте. Бу авазны кайсы ишетте, кайсы ишетмәде. Аннан фәрештә икенче кат күккә инде. Баягы кебек кычкырды. Шулай итеп, Габдуллах тиз арада халыкны үз янына чакырды һәм: "Тиз бу кешене табып китергез. Ул кем кычкырды?" дип әйтте. Шуннан соң эзләделәр. Ни кадәр тырышсалар да тапмадылар. Бу хәлдә торганда фәрештә әвәлеге кат күккә инде. Тагын кычкырды: "Мәккә шәһәрендәге Мөхәммәд бине Габдуллах артыктыр" диде. "Габдуллах, ишеттегезме? Бу аваз күк тарафыннан килде. Тәхкик белдем ки, адам авызы түгелдер" дип әйтте. "Без дә шулай аңладык" диделәр. Иртәгесен барча халык Габдуллах янына җыелдылар. "Габдуллах, инде безгә тиешле булды. Ул Мөхәммәд бине Габдуллахны белергә, аны эзләп табарга кирәк. Нинди кеше икән ул?" дип сорады. "Аңа илче күндерергә кирәк" диде. Аннан соң: "Коры илче күндерү килешмәс. Инде Мәккәдә ни нәрсә мөхтәбәдер?" дип үзара киңәшләштеләр. Бер кеше әйтте: "Мәккәдә быел кытлыктыр. Оннан, бодайдан мөхтәбәр нәрсә юктыр" диде. Шуннан соң Габдуллах үзенең Гамир исемле бер колын чакырды. Берничә йөк белән Гамирне җибәрде. "Мөхәммәд бине Габдуллахны эзләп тап. Бодайны аңа бир. Бүләгебез булсын. Әгәр тапмасаң, Мәккәдә булган кафирләргә өләштер" диде. Шулай итеп Гамир ул йөкләрне алып Мәккәгә юнәлде.
Мәккәгә җитәрәк Әбу Җәһәлнең бер көтүчесе очрады. Көтүче: "Әй егет, син бу яклар кешесенә охшамагансың. Ерактан килгәнсеңдер. Кем син? Нигә килдең?" дип сорады. Гамир аңа хикәятне сөйләде. Ни өчен килгәнен аңлатты. Көтүче: "Әй егет, юк эш белән йөрисең. Юкка зәхмәт чигәсең. Мәккәдә бу син әйткән кеше юк" диде. Гамир: "Бу шәһәрдә синнән картырак кеше бармы?" дип сорады. Көтүче: "Әбел Хаким дигән бер кеше бардыр. Миннән 40 яш олыдыр" диде. Гамру аннан китте. Яна Гомәр бинә Хатапка юлыкты. Ул вакытта Гомәр мусульман булмаган иде. Аңа да сөйләде: "Гомәр, монда ул син әйткән кеше юк. Бар кайтып кит. Юк эш белән йөрмә" дип әйтте. Гамру аннан китеп Әбу Җәһәл янына килде. Аннан сорады: "Әбу Җәһәл, бу шәһәрдә Мөхәммәт атлы кеше юктыр. Әй егет, бу бодайны миңа сат" дип әйтте. Тагын ике кеше килде. Бодай өчен сатулаштылар. Бәясе 300 флюр чыкты. Әбу Җәһәл бәяне арттырып бодайны алды. Гамруның кулына акча санап салды. "Янә калганын иртәгә килеп ал да, туп-туры үз шәһәреңә, Мәдинәгә кайтып кит. Монда күп юанма" диде. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне эзләп табар дип курыкты. Музыка.